Эфирден алыклар вакыты студияда Алсу Нуриева исәнмесез. Бүгенге чаралышның төп темалары. Мондай кызыклы форматта командалы уеннар, тренинглар. Булар бик тә файдалы дип. Хезмәт иминлеге сагында. Әлбәттә, вәкаләтле вәкилләрне укыту дәвам итә. Праздник очень значимый, труд нужно уважать, ценить всегда, передавать любовь к труду новому поколению. Күңел күтәренкелеге һәм язгы эшләргә старт. Республикада 1 май бәйрәмен билгеләп үттеләр. Җырларымның хисабын хәтерләмим. Аллага шөкер, бихисап. Популяр җырлар авторы Ознакайда Ойгөл Вәлиуллинаның иҗат кичәсе узды. Май айы безгә тынычлыкның һәм лаеклы хезмәтнең кыйммәтен искә төшерә. Бүген республикада хезмәт коллективлары үзләренең имин хезмәт хокукларын яклауны 13987 кешегә ышанып тапшырган. Шуларның 2000ннән артыгы Татнефть профсоюзының вәкаләтле вәкилләре. Татнефть профсоюзы Бөтендөнья хезмәт иминлеге көне уңаеннан иминлек буенча вәкаләтле вәкилләре өчен зур күләмле уку семинары үткәрде. Семинар-тренинг форматында уза. Катнашучылар өчен белем туплауга һәм куркынычсызлыкны контрольдә тоту күнекмәләрен үстерүгә юнәлдерелгән команда уеннары оештырылды. Привет, Тимур. У тебя все в порядке? Бежишь, никого вокруг не видишь. Помощь нужна? Тимур выдохнул. Нужна. Үзләренең һөнәри бәйрәмендә Татнефть профсоюзының хезмәт иминлеге буенча вәкаләтле вәкилләре Марска юл тотты. Уенның төп нияте гади. Кызыл планетага җиһазларны җиткереп, анда оазис төзергә кирәк. Мондый формат коммуникацияләрне кыру өчен төзелгән. Беренче чиратта, әлбәттә, иминлек. Взяли и начали сразу делать без нас, да, и сломали ногу. Хотелось бы обратить внимание, что непосредственно перед началом каждой работы нужно проводить динамическую оценку условий труда. Если эта работа небезопасна, то нужно сообщить непосредственно руководству и сказать, что эту работу я не буду выполнять, пока не устранят замечания. Жәлил нефть һәм газ җитештерү операторы Руслан Әхмәдуллин 3 ел инде төп эшен хезмәт иминлеге буенча вәкаләтле вәкил миссиясе белән берләштерә. Бу ике һөнәр янәшә барады ул. Промыселдагы күп еллык хезмәт барышында алган күнекмәләре аңа куркынычсызлыкларны булдырмас өчен алдан аларны күрергә һәм кисәтергә ярдәм итә. Бик тыныч эш дип әйтә алмыйм, потому что постоянный стресс дигән әйбер бар инде, карап торырга кирәк кешеләрне. Так или иначе барыбер инде менә эшләгәндә, басуда, качалкада дигән сүз эшләгәндә карап торасың, ничек эшли, дөрес эшлиме, юкмы, тавышлары киләме, юкмы. Ләкин бер тавыш килсә, син уже как уполномоченный карап тора тиешме, да, опасно подходить дигән сүзендә должен обеспечить безопасность человека. Алия Бахарина киресенчә, офис хезмәткәре. Әлмәт автомобиль юллары идарәсендә ул эшләрне бүлеп бирүне алып бара. Ләкин аның хезмәт иминлеге буенча вәкаләтле вәкил буларак җәмәгать икләнмәсе аны даими рәвештә кырга чыгуны таләп итә. Чөнки бирелгән һөнәрендә аңа хезмәт коллективының җитештерү базасында ничек яшәвен тоярга мөһим. Төрле шаклар була. Ләкин безнең коллектив бик дус һәм безгә минемчә миңа җиңел. Мине поддерживать итәләр и безнең руководство лояльны. Шуңа мин шундый ответственный эштә бик миңа ошый мондай эштә эшләргә. Мондай кызыклы форматта командалы уеннар, тренинглар. Булар бик тә файдалы дип. Аралашу, икенче кешеләр белән аралашу нык файдалы кешеләргә үзләренә. Эштә дә Галям учышыннан соң катнашучылар җир эшләренә кире кайтты. Хәзер аларны юл карталары, реаль куркынычсызларны бәяләү, үз коллективларында үзара эшне яхшырту планнары көтә. Ләйсән Галиев, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. 1 май илебез байлыгын булдыруда хезмәт иткән, көн сайын үзенең эше белән ватанын һәм гаиләсен чәчәк арттыручы бөтен халык бәйрәме. Аны Әлмәттә зурлап билгеләп үттеләр. Күпләр аеруча өлкән буын әлеге датаны хезмәт ияләрен берләштерүче көн буларак хәтерли. Бу бәйрәм ничек кенә аталмасын, һәрвакыт хезмәт ияләренә хөрмәт белән тиңләшә. Хәерле көн, кадерле дуслар.
хезмәттәшләр, бүгенге тантанабызның мөхтәрәм кунаклары, сезнең һәммәгезгә дә хәерле яз имин көннәре теләп, бүгенге чарабызны башлыйбыз. Яз Тантаналы чаралар иртәдән үк башланып, шәһәрнең төрле яшьтәге кешеләрен берләштерде. Татарстан нефтенең 60 еллыгы исемендәге паркында социалистик геройларның хезмәтен хөрмәтләү чарасы узды. 1 май бай тарихы һәм традицияләре булган бәйрәм. Чәчәкләр салу һәм тантаналы чыгышлар булар барысы да бу көннең аерылгысыз өлеше. Татарстан нефтенең 60 еллыгы исемендәге шәһәр паркы Геройлар аллеясында фидакар хезмәтләре нәтиҗәсендә Калабыз Республиканың нефть төбәге башкаласына әверелгән 25 кешенең исеме мәңгеләштерелгән. Мы ценим и чтим всех, кто честно, не жалея себя, трудится и дарит возможность хорошей жизни всем, каждому, от малышей до людей самого старшего возраста. Сегодня мы отдаем дань памяти и уважения. Бүген без үзләренең фидакар хезмәтләре, эшкә тугрылыклары белән компания, республика һәм бөтен ил ышанычлы торган нигезне үз куллары белән ясаган кешеләрнең хезмәт батырлыкларына хөрмәт һәм ихтирам күрсәтәбез. Уверенно стоит компания, республика и вся страна. 100-дән артык ветеран, профсоюз, иҗтимагый оешмалар, хезмәт коллективлары җитәкчеләре һәм вәкилләре шәһәр һәм ил үсешенә бәяләп бетергесез өлеш керткән күренекле хезмәтчәннәрнең бюстларына чәчәкләр салдылар. Барлык теләүчләрне дә кырбыткасы белән сыйладылар. Ачык мәйданчыкта бер үк вакытта шахмат һәм традицион рус уены городошный спорт буенча ярышлар узды. Анда яшь талантлар да, тәҗрибәле уенчылар да теләп катнашты. Минем кызым школада шли, директором школы. Вторая дочка тоже. Балам в Индии работает, они тоже присоединяются. Поздравления. Котлы? Для меня, по крайней мере, это моя молодость, то, что я родился, вырос в этом городе. Для меня это он есть и будет всегда праздник. Такой хороший, трудящийся. Праздник очень значимый, труд нужно уважать, ценить всегда, передавать любовь к труду с новым поколением. Балалар интерактив мәйданчыкларда уйнады һәм тематик остаханәләрдә катнашты. Сәхнәдә шәһәрнең үз эшчән сәнгать коллективлары чыгыш ясады. Тамашачылар совет классикасыннан алып заманча патриотик көйләргә кушылып җырлады. Ознакайда да яз һәм хезмәт бәйрәмен күңелле үткәрделәр. Бу көнне шәһәр урамнарында, паркларда халык өчен күп төрле программа тәкъдим ителде. Бәйрәмгә җыелган ознакайлыларны район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов, Татнефть профсоюзы комитеты исеменнән Рафаэль Шәйдуллин сәламләп, алда күңелле яллар теләде. Пусть этот сегодняшний праздничный весенний день подарит вам хорошее настроение, радость общения и вдохновение на новые свершения. Җитәкчеләр хезмәт фидакарларына диплом һәм бүләкләр тапшырды. 36 ел гомеремне балалар тәрбияләүгә багышладым. Ознакай районының төрле мәктәпләрендә география фәне укыттым. Тәрбия эшләре буенча директор урынбасары, укыту эшләре буенча директор урынбасары эшләдем. Һәм соңгы 10 елда Ознакайның яшь туристлар ассоциациясендә директор булып күп ярышлар оештырдык. 1 май илебез байлыгын булдыруда хезмәт иткән кешеләр бәйрәме, бөтен халык бәйрәме. Һәрбер кешегә бүгенге көндә исәнлек, саулык, байлык, тазалык, тыныч тормыш телибез. Көне дә кояшлы булгач, ознакайлылар һәм кунаклар күңел ачарга күпләп чыккан. Шәһәрнең Ишкәй исемендәге ял паркында бәйрәмне менә шулай матур каршы алалар. Төрле мәйданчыкларда өлкәннәр дә, яшьләр дә, балалар да төрле иҗади бәйрәмнәрдә, бәйгеләрдә катнашалар, үз сәләтләрен күрсәтәләр. Кемдер рәсем ясый, кемдер спортта көч сынаша. Чара барышында кул көрәше, гер күтәрү, аркан тарту ярышларында, шашка, шахмат уеннарында җиңүчеләр билгеләнде. ГТО нормативларын тапшыруда мөмкин булды. Космик радиостанция түгәрәгенә йөрүче балалар чыгышы да кызыклы узды. Сегодня мы работаем, посвященную в честь 4 героев Советского Союза, нашего района. Һава еланы фестивале күпләрне үзенә җәлеп итте. Балалар өчен асфальтта рәсемнәр ясау бәйгесе, кул эшләнмәләре буенча осталык дәресләре үткәрелде. Балаларга оештырабыз мастер-класс.
Подкова удачи, талисман счастьяларын алып чыккан, балаларга бик ошады. Аларның легендаларын сөйләдек. Балалар иләрен алып киттеләр, алар магнитик белән ябыштыралар холодильникка. Сегодня мы Без бүген менә шундый брелокларны бизәдек. Миңа бик ошады, миңа бүләкләр дә бирделәр. Бәйрәм программасы район үзешчәннәре һәм балалар иҗат коллективларының күңелле чыгышлары белән бизәлде. Илмира Шарифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бәйрәм көнендә йөгерергә яратучыларны кояшлы һава торышы сөендерде. 1 майда Әлмәттә 66-нчы җиңел атлетика эстафетасы узды. Спорт бәйрәме үзенең иң масса күләм һәм мавыктыргыч шәһәр вакыйгаларының берсе статусын кабат раслады. 1 майның иртәнге сәгатьләрендә 66-нчы җиңел атлетика эстафетасы стартына 45 команда чыкты. Чара яшь мәктәп укучылары һәм студентлардан алып, шәһәр төзүче предприятиеләрнең тәҗрибәле хезмәткәрләренә кадәр 360-тан артык спорт сөючене берләштерде. 1 май эстафетасы калабызда уздырыла торган күптәнге традиция. Беренче тапкыр ул узган гасырның 50-нче еллар ахырында үткәрелә һәм шуннан бирле аны ел сайын уздыралар. Тантаналы ачылышта ук оештыручылар бәйрәм иртәсендә җиңел атлетика белән шөгыльләнергә килгән һәркем инде җиңүче исеме йөртүен ассызыклады. Эстафета – это тот вид спорта, когда мы все... Эстафета ул барыбызга да дустыбызның җилкәсен тоярга мөмкинлек бирә торган спорт төре. Һәрбер команда бердәм булып җиңәргә тырышачак. Бу көнне без бу спорт ярышларына тагын бер кат көчебезне, командабызны берләштерү өчен чыгабыз. В этот день мы выходим на эти спортивные соревнования для того, чтобы еще раз объединить свои усилия. Эстафетаның дистанциясе командаларның тизлеген, бердәмлеген һәм чыдамлыгын тикшерерлек итеп төзелгән. 2 километр 400 метр озынлыктагы маршрут 250, 300 һәм 400 метрлы участокларны үз иченә ала. Һәр командада этапларда бер-берсен алыштырып, барлыгы 8 кеше йөгерде. Иван Осиповка иң озын дистанцияны йөгерергә туры килә. Если рассматривать дистанцию 400 метров, то это дистанция королевская, поэтому здесь как начал быстро бежать, соответственно, так ее и надо заканчивать. То есть, чтобы у тебя провал в технике бегал по дистанции и частоты шагов. Быел эстафетага 3-нче поликлиника хезмәткәрләре дә кушыла. Авырларны профилактикалау өчен йөгерү югары нәтиҗәле ди табиблар. Командаларыннан Алсу ханым өчен җиңел эстафета күркәм гаилә традициясе. Мин быелга йөгерәм. Апайлар, абыйлар, алар инде 20 ел йөгерәләр. Ну, плюс-минус шулай итеп, әни, әйти, инде алар да йөгерделәр, хәзер инде картайдылар. Поэтому йөгермиләр алар. Катнашучылар сүзләренчә, 1 май традицияләре булган спорт бәйрәме төрле буын һәм һөнәр ияләрен берләштерүнең иң яхшы ысулы булып кала. Быел менә шул хаталар булды инде этапларда. Шуңа инде менә шундый 3-нче урын, булай да әйбәт, булса да әйбәт. Без бүген хорошо пробежались, мероприятие бик шады. Үз категорияләрендә җиңүчеләргә истәлекле бүләкләр тапшырдылар. Аңлай йөрәк. Азнакайда яшәп иҗат итүче танылган шагыйрә, күп кенә популяр җырлар авторы Айгөл Вәлиуллинаның иҗат кичәсе шул исем астында узды. Тумышы белән ул Кукмара якларыннан шактый гомер юлы Азнакай белән бәйле. Иҗатында да табигатьнең гүзәллеге, Чатыр тауның матурлыгы, мәхәббәт, туганлык темасына зур урын бирелгән. Күпме тырышсам да, суда булмас, утта тимәсен. Айгөл Вәлиуллина иң беренче шигырен 9 яшьлек чагында иҗат итә. Ул табигать турында була. Аның әсәрләре Яшь Ленинче, Хезмәт даны газеталарында, Ялкын журналында басыла. Беренче гонорарымны да хәтерлим. 90 тиен, 9 тиен инде ул вакытта. Бер китабым, Җиһан сере дигән китабым бар. Һәм менә флешка чыгардым, 120 җыр белән минем сүзләргә язылган. Җырларымның хисабын хәтерләмим. Аллага шөкер, бихисап. Тамаша залында район җитәкчеләре, шагыйрәнең иҗатын хөрмәт итеп килгән район халкы, аның якыннары, туганнары, каләмдәшләре җыйналган иде. Икебез дә без Гөлстан иҗат берләшмәсендә торабыз. Һәм мин аларның инде иҗатын бик күп еллар беләм. Җырлары шул хәтле матур, шигырьләре шул хәтле матур аның. Айгөл кеше буларак та мин аны шаклар катам. Менә була бит шундый итәгатьле,
тәрбияле, тыныш, шул хәтлемне шып-шын татар хатыны дип әйтер идем. Сокландырлык кеше. Мин Айгөл Вәлиуллина Мәхмүд Хәсәнов премиясы лауреаты. Ел сайын татар җыры премиясын алып килә. 20 тапкыр Булгар премиясына лаек. Бүген Айгөл Вәлиуллина үзенең 14 еллык иҗатына йомгак ясый. Сәхнә түреннән аның сүзләренә иҗат ителгән җырлар яңгырый. Һәм аларны республикабызның һәм Башкортстан Республикасының танылган эстрада йолдызлары башкара. Айгөлнең иҗатында мәхәббәт темасы киң урын алган. Ул сөйгән ярга гына түгел, туган якка, әти-әнигә, тормышка мәхәббәт. Яхшы шигырьдән генә матур җыр туа диләр аның иҗатташ дуслары. Рәхмәт Айгөлгә шундый матур җырлар язган өчен, безгә аны биргән өчен. Бик матур җырлар аның мәхәббәт турында да бар, башка темаларда да бар. Аңа зур иҗади уңышлар телим. Без гаиләбез белән килдек. Рөстәм дә, Айрат улыбыз да, Миләүшә кызыбыз да, барыбыз да җырлыйбыз аның җырын. Бәйрәм кичә концерт номерлары һәм ихлас тәбрикләү сүзләре белән үрелеп барды. Илмира Шарифуллина, Алмаз Эксанов. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясы. Бөгелмәдә Татарстан Республикасы буенча Ішкі эшләр министрлыгы һәм Ішкі эшләр министрлыгы каршындагы иҗтимагый советның уртак проекты кысаларында оештырылган Хәүфле хәбәр театры куелды. Спектакльне Изумрудный город театрының иҗат коллективы әзерләгән. Тулырак алдагы материалда. Балаларда интернет челтәрендә үз-үзеңне саклау күнекмәләрен формалаштыру һәм балык булмаганнарны кибермошенниклык ярдәмендә хокукка каршы эшчәнлеккә җәлеп итүне кисәтү темасы чараның төп максаты. Полиция хезмәткәрләре аңлаешлы һәм күрсәтмә формада яшь тамашачыларга цифрлы киңлектә очрашырга мөмкин булган заманча янаулар турында сөйләделәр. В настоящее время одной из Бездә иң кискен проблема балык булмаганнарны хокуксыз гамәлләргә тарту. Бу интернет мошенниклар эше. Балалар яшьлекләре арасында һәр вакытта да куркынычны танып белергә сәләтле түгел. Шуңа күрә профилактик эш бик мөһим. Хәвефле хәбәр куелышының сюжеты буенча төп герой интернет-аферистлар белән очраша. Алар аңа куркыныч таләпләр белән провокацион хәбәрләр җибәрәләр. Дустыңны рәнҗет, өйдән кач, бизәнү әйберләрен алып чык. Җинаятьчеләр бүләк вәгъдә итә һәм әгәр син куркак булмасаң, кебек фразаларны кулланып, психологик басым ясый. Бөгелмәнең төрле мәктәпләре укучылары сәхнәдәге хәлләрне зур игътибар белән күзәттеләр. Вакыйгалар үсешенә актив җавап бирделәр. Дело было так. Я сбежал из дома, когда родители уснули. Спектакльдән соң тәэсирләре белән уртаклаштылар. Мне понравилось то, что... Миңа бу спектакльнең гыйбрәтле булуы ошады. Барлык яшьтәге балаларга да туры килә. Бик көлкеле мизгелләр булды. Мне понравилось, как... Миңа җинаятьчеләрне ничек табулары ошады. Чит номердан җавап бирмәскә, шалтыратмаска өйрәттеләр. Нельзя разговаривать. Чит кешеләр белән сөйләшергә ярамый. Алар шалтыратса, мин олыларга хәбәр итәчәкмен. Театраль куелыш форматы укучыларга мөһим профилактик мәгълүматны нәтиҗәле җиткерергә мөмкинлек бирде. Сюжет үсеше аша алар мондый гамәлләрнең нинди нәтиҗәләргә китерергә мөмкинлеген һәм куркынычны вакытында танып белүнең никадәр мөһим булуын аңладылар. Айсылу Миннибаева, Ян Яхин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі шарылышта шулар еді. Мен Алсынырeva һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.